Яшьләр эшләре идарәсенең коллегия утырышы министр Ринат Садыков катнашында узды. Җыелышның пленар өлешенә кадәр Ринат Садыков районда яшьләр өчен эшләп килүче төп объектларда булып, аларның эшчәнлеге белән танышты. Спарта яшүсмерләр клубында шөгыльләнүче кызлар-егетләр картинг буенча үз осталыкларын күрсәттеләр. Аккуратненько рисую, не тороплюсь. Икмәк кабул итү бистәсендә урнашкан дуслык яшьләр үзәгенең дә буш торганы юк. Биредә төрле юнәлеш буенча түгәрәк секцияләр эшли. Министр үзәктә шөгыльләнүчеләр белән аралашып, һәркайсының теләк тәкъдимнәрен исәпкә алды. Безнең заман эшләүче яшьләр республика фестивалендә уңышлы чыгыш ясаган район җыелма командасының тырышлыгын да бәяләде. Своей командой выступает Сатэнергосбыт, Сахарный завод, то есть вот подтягиваются. Была одна команда, сейчас мы уже представлены. Ну, зональный ваш уровень, да? Иске Зәйдәге яшьләр үзәгендә кунаклар игътибарына Застава хәрби клубы һәм Гвардия эстабарлар отряды күргәзмә оештырган. Аларның эшчәнлеге дә яшьләр эшләре министрында зур кызыксыну уятты. Каждый год действует Волгоград, когда одна у них поездка, когда выезжают весной, в апреле, к 9 мая возвращаются всегда они. Кече коллегия утырышының пленар өлеше факел балалар ял лагерында дәвам итте. Яшьләр өчен һәм социаль проектларны тормышка ашыру турында, мобилизация кысаларында эшне оештыру турында чыгышлар тыңланды. Шулай ук яшьләрне шәһәрнең социаль тормышына җәлеп итү мәсьәләсе буенча фикер алыштылар.